Сәлем, қадірлі тамашашы. Спас районында орнашқан, исімі бүттін дүнияға таралған изгі Бұлғар шәһәрі өзінің бүйік тарихы белән миллионлаған сәяхәтчеләрне тартып тора. Бу март айының 2 көнендә Бұлғар шәһәре Созвездие йолдызлык фестиваленә Заналь этабына килгән, 7 районнан килгән 2000-гә якын балаларның күңелле дөньясына әверелде. Һәм менә шушы күңелле атмосфера эчендә сезгә хәерле көннәр теләп, без йолдызлык мизгелләре тапшыруын башлыйбыз. Бүген беренче булып без сезне Ширмешән кызы Рузилә Булатова белән таныштырачакбыз. Рәхимит, Рузилә. Беренче тапкыр сәхнәгә 2007 елда аяк бастым. Ул да булса Ширмешән гүзәллек конкурсы. Һәм аннан соң мин инде үземне, үз көчемне зур масштаблы конкурста сынап карарга булдым. Ул да булса Созвездие йолдызлык конкурсы. Созвездие йолдызлык бәйгесенең сәхнәсенә мин 2008 елда аяк бастым. Бу бәйгедә мин үземне зур кеше итеп хис иттем, чөнки чыннан да кичкенә балага шундый зур сәхнәгә чыгарга үзе бер бәхет иде. Беренче укытучым Альфия Мусаидовна мине сәхнәгә чыгарга, сәхнәдә ничек үзеңне тотырга, җырларга, дөрес итеп интонировать итәргә, ноталарны чистайтып алырга өйрәтте. Хәтерлим, беренче җырым Авылым тавышлары иде, икенчесе Чулпан йолдыз дигән җыр иде. Бу әсәрләр минем күңелемә ничектер үз урынын яулап алдылар, чөнки мин алар ул җырлар белән ничектер сәхнәдә үземне комфорт хис иттем. Аннан соң инде мин һәр елны катнашып, бу бәйгедә зуррак урыннар яулый башладым. Һәм әйтеп үтәсем килә, республика күләмендә барлык конкурслар арасында Созвездие йолдызлык бәйгесе бушлай. Мин үзем авылдан булгач һәм башка балалар авылдан катнашкач, бу безнең өчен бик зур шанс, чөнки жюри әгъзалары биргән безгә игътибарларын, билгеләрен, бу барысы да бәясез. Һәм минем өчен төшерелгән клип «Туган авылым минем» дигән җырга бик зур минем өчен шатлык булды бу. Чөнки авыл баласына шундый Мәскәүдән килеп төшергән кешеләр, шундый зур кешеләр, зур дәрәҗәле кешеләр минем янга, минем авылга килеп клип төшерәләр дип башыма да килмәс иде, уйлый да алмас идем мондый бәхет турында.
Созвездие йолдызлык бәйгесендә жюри агзалары тавышка гына үз фикерләрен бирмиләр. Алар инде җырчының артист булуына да карыйлар, костюмнарына да карыйлар. Ә инде костюмнарны без минем әнием белән сайлап, бергә һәрбер детален уйлап тиктерәбез. Созвездие йолдызлык бәйгесенә, барлык созвездие йолдызлыкта катнашучы кешеләргә, барлык организаторларга зур рәхмәтемне белдерәсем килә, чөнки чыннан да бу конкурс минем тормышыма зур адым ясарга шанс бирде. Deyip gitken yoldan Gitseler de alar kaytmadı Alar için barış iler gına Alar için barış iler gına Alar için barış iler gına Başıp yapıp yürüdü kapkanı Onlar için yandı yalnız ana Gözün uğurların sirpip yarakka Dik ilişin giraylaşa digan Dik ilişin giraylaşa digan Dik ilişin giraylaşa digan Haber güne koydu bu yakka Hemirdana koydu yuğamışa Hemirdana koydu yuğamışa Hemirdana koydu yuğamışa Mengeli kutu bulup yanarlar Бу бәйгене мин бүтән гаиләм белән сагынып, яратып көтеп алам. Чөнки нәкъ шушы конкурс өчен мин үз юлымны, үз тормышымны җыр белән бәйләргә булдым һәм хәзергесе вакытта Казан Мәдәният дәүләт университетында белем алам. Алла берсә, үз авылыма кайтып, яшь талантлы балаларга ярдәм кулын сузырга тырышырмын, чөнки чыннан да бу ярдәм барыбызга да ихтирамлы. Zanıma dünlerimse seni izlep koruyayım büyükler Zengari gökten Mumlana gök senin digan Oy muğlada zengər gökdə Qazan haman seni güdə Yazmışına hoca bulup Qoyçı zinhar suyum beka Suyum beka Suyum beka Sağışlarını süte süte Aylar öte yıllar üde Bizning yazılmış senin günün Menge birga suyun digan Oy muğlada zengər gökdə Qazan haman seni güdə Yazmışına hoca bulup Qoyçı zinhar suyum beka Suyum beka
Салават күпері, вдохновение, элегия. Бу дуслар елдан-ел осталыгын арттыручы бер вокаль ансамбле. Составы біраз үзгәргәч, исемнәре дә үзгәрә. Тик менә җитәкчеләре алмашсыз. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Роза Ирек кызы Әхмәтҗанова. Күп еллар эшләү дәверендә, күп конкурсларга арасында миндә укучы балалар өчен Йолдызлык фестивале иң яраткан фестивальләрнең бәйгеләренең берсе булып тора. Һәр елны аны сагынып көтеп алалар һәм без инде яңа репертуар сайлый башлыйбыз. Ансамбльгә йөрүче балалар мәктәпне бетереп китә баралар. Алар урынына нәни балалар килә. Һәм безнең ансамбль яңадан тулылана. Балаларга Йолдызлык фестивале күпне бирә. Сәхнәдә үз-үзләрен тотарга, яңа дуслар табарга, яңа җырлар өйрәнергә, үзләренең көчләрен сынарга һәм яңа чыгышларга, яңа сынауларга әзерләнергә. Тормышта да ул бик кирәк, чөнки гел генә җиңүләр булып тормый. Бәйгенең үтмәгән вакытлары да була, ләкин без эзләнәбез, сөйләшәбез һәм яңа көч туплап икенче елны тагын бәйгегә киләбез. Вокал дәресләренә түгел, ансамбль дәресләренә дә бик теләп йөриләр. Беренче ансамблем Салават күпере дип аталды. Һәм созвездие
конкурсында жеңіп, біз хәтта Қырымда да ял иттек. Аннан соң бу ансамбльнең исемнәре дә, анда катнашучылар да үзгәрде. Хәзерге укучыларым элек Вдохновение ансамблендә җырлаган, Элегия ансамблендә җырлаган, хәзер инде республика сәхнәсендә балкыган Гүзәл Әхмәдиева, Сирина Зәйнетдинова, Рөстәм Насыйбуллин кебек зур җырчыларга, алар да бит безнең ансамбльдә җырлаган дип канатланып, зур уңышларга ирешергә тырышалар. Шатлык нуры булып килде миңа син, без шатланыйк бары күп малайсын. Нурлар арта бу җиһанда минем янда син булганда, тормыш матур дөньяга син туганда. Нурлар арта бу җиһанда минем янда син булганда, тормыш матур дөньяга син туганда. Җитәсә дә без яуза да елмайсың, безгә карап бөтен галәм елмайсын. Менеп биек тау башына тау гөлләрен без эзләрбез, гөлләр табып бәхет өчен өзәрбез. Менеп биек тау башына тау гөлләрен без эзләрбез, гөлләр табып бәхет өчен өзәрбез. Гөлем минем шатлык нурым аякма, мин янында бер минут онытма. Бәхет нуры йөзебездә сөюде үзебездә, бергә чакта бетмәс нурлы дәрт бездә. Бәхет нуры йөзебездә сөюде үзебездә, бергә чакта бетмәс нурлы дәрт бездә. Бергә чакта бетмәс нурлы дәрт бездә. Бергә чакта бетмәс нурлы дәрт бездә. Йолдызлык фестивален оештыручыларга, анда катнашучыларга барысына да иҗади уңышлар, сәхнәдә яңа җиңүләр телим һәм яңа матур бәйрәмнәр телим барысына да. Рәхмәт барыгызга да. Хөрмәтле тамашачылар, исегездәдер, безнең вакытлыча студиябыз Болгар шәһәрендә урнашты. Һәм ахыргы героебыз нәкъ шул шәһәрдә туып үсте, белем алды һәм туган шәһәренә җырлар багышлап үз иҗатын дәвам итә. Таныш булыгыз, Дарья Чудакова. Любимый край, родной мой Татарстан, и древний Волга, родину мою. Ласкает Волга медленной волной и шепчет песню нежную свою. Святые здесь, в Болгарии, места. Со всех сторон приходят к нам молиться. Взглянуть на древних машет гордый стан и предкам мусульманам поклониться. Минем иҗат юлым 2007 елда башланды. Созвездие йолдызлык фестиваленең зур сәхнәсенә килгәч. Минем өчен ул кочып алмаслык дөнья булып тоелды. Барсы да матур җырлыйлар. Ә мин шундый кечкенә, ябык кына сәхнәдә принц турында җыр башкардым. Республикада 3нче урын алдым. Кызганычка каршы гел җиңеп булмый иде.
Һәм бәхетемә мин искиткеч җитәкчене очраттым, Нина Варшавскаяны. Ул мине 12 яшемдә әле кошчык килеш кенә күреп алды һәм хәзерге көндә профессионал булуыма күп көч куйды. Без аның белән озак тырышып шөгыльләндек. Башта берни дә килеп чыкмады. Ләкин 2014 елда мин уңышлы адымнар ясый башладым. Мин 2нче урын яуладым. Пирамидада президент алдында җырладым. Минем өчен ул зур мәртәбә һәм җаваплылык иде. Спас районын йолдызлык сәхнәсендә күрсәтү. Дульсинея из Спасского района Дарья Чудакова. Аплодируем. Үткәндә без гаиләм белән чын бәйрәм хисләрен кичерәбез. Әзерләнәбез, костюмнар уйлыйбыз, җыр сайлыйбыз, кая акцентлар куярга, кайсы якка кайчан карарга, кайчан борылырга. Гаиләм минем өчен иң мөһиме. Минем тормышта төп рольне әнием уйный. Кечкенә чакта ул минем шигырьләрне матур укуымны, минем язуларымны күреп алды да, үземә шигырьләр язуны тәкъдим итте. Шулай итеп, беренче җырым, әлбәттә, әнием ярдәме белән туган ягым Болгар шәһәре турында булды. Җырга иң яхшы көй һәм иң яхшы текст номинацияләрендә мин президент премиясенә лаек булдым. Sleep, sleep, I couldn't sleep tonight, not for the I could have danced all night, I could have danced all night, and still have begged for more. I could have spread my wings and our thousand things I've never done before. I'll never know what made it so exciting.
11 классны тамамлагач, миндә укырга керү мәсьәләсе туды. Консерваториягамы, ГИТИСкамы? Мин ГИТИСны сайладым. Һәм моңа бик шатмын. Анда кичергән хисләрне әйтеп битереп булмый. Мин әкият дөньясына эләктем кебек. Педагоглар безнең белән эшлиләр, иртәдән төнгә кадәр. Чынлап әйтәм, без 9:30-да башлыйбыз да, һәм төнге 12-дә безне ГИТИСтан куып чыгарганда гына тәмамлыйбыз. Быел мин Казан дәүләт консерваториясына да укырга кердем. Профилем буенча мин опера җырчысы. Алдагы тормышта планнар Италиядә, зур театрда чыгышлар ясау. Бу грандиоз планнар. Грандиоз максатлар куймасаң, югарыга ирешә алмаячаксың. Менә шулай, дуслар, тагын 3 йолдызчыкның йолдызлык мизгелләрен искә алып, алар белән без якынрак таныштык. Алда безнең әле күп тулы йолдызлар. Димәк, без сезнең белән узакка саубулашмыйбыз. Очрашканга кадәр.